إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау, хәмед-сәналар шушы галәмнәр белән идарә итеп торучы, төрледән-төрле безгә ризыклар биреп торучы Алла Сүбхәнә вә Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле. Һәр вакытта да аны искә алып, аны данлап, аны зурлап, аны мактап тору безнең бурычыбыз. Һәм, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә менә безне иң атнаның иң хәерле көненә ирештерде. Тагын аңа якынаерга бер мөмкинчелек бирде. Һәм аңа да якынаю юлларын безгә күрсәтеп, өйрәтеп калдырган сөекле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә дә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм менә Аллаһ Субхану ва Тааля үзенең киң рәхмәте белән Аллаһы Тааля безне бүләкләде, шушы мөбарәк иң хәерле айларга ирештерде безне. Һәм инде менә әле генә Рамазан аен каршы алган идек, инде озатып та барабыз. Чөнки соңгы ун көнлегенә керәбез хәзер. Шушы соңгы ун көне менә хәзер без карап китәчәкбез. Пәйгамбәр саллаллаху хәдисләрендә дә һәм менә бер сүрә, бик тә файдалы сүрәне дә алырбыз. Менә бу соңгы ун көн Ул башка төннәргә караганда, башка көннәргә караганда иң хәерле соңгы ун көнлек санала. Хәтта Алла Субхану ва Тааля аерым сүрә иңдерде, шушы соңгы ун көннең бер төнен искәртеп, ассызыклап фазыйләтен күрсәтеп. Чөнки без менә хәзер соңгы ун көнлеккә керәбез. Шушы соңгы ун көнлектә, шушы соңгы ун көннең бер төне бар. Мең айдан да хәерлерәк булган. Кем дә кем шушы төнне гыйбадәттә үткәрә икән, 83 ел якынча мең айны санасак, 83 елда 14 көнмә ялгышмасам, көн була. Менә шушы төнне кеше гыйбадәттә үткәрә икән, 83 ел буе шушы гыйбадәтне кылган кебек әҗер савап ала. Ул бер генә төн, ул бик кыска гына. Ахшам намазыннан алып, сәхәр тамамы хәтлек кенә. Әмма әҗере мең айдан да хәерлерәк. Әҗере 83 ел буе гыйбадәт кылган кебек савапка лаек буласың. Ул беләсезме, менә эшмәкәр ди, сәүдәгәр ди, син сатасың ди товарыңны бер меңгә. Берәр товар манда, җиһаз манда, продукцияме. Һәм сиңа әйтәләр, хәзер сезон җитә. Шушы сезонда, шушы төннә диек, мәсәлән, була бит төрле скидкалар була теге Озоннарда, Вайлдберрисларда шулай бит. Шушы товарыңны бер меңгә түгел, ә бер миллионга сата алачаксың. Эшмәкәр нишләячәк? Йоклыймы ул төнне? Йокламый. Беребез дә йокламасы юк. Шулай бит монда булучылардан. Беребез дә йокламасы юк. Әгәр дә өч тиенлек әйберне шундый зур суммага сатырлык мөмкинчелек туса, беребез дә йокламасы юк. Сатырга тырышырык шушындый зур суммага. Шуңа да Алла Субхану ва Тааля әйтте, нәрсә диде? Ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Нәрсә белдертте сиңа шушы кадер киче турында, кадер төне турында ди. Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Бу төн ди 1000 айдан да хәерлерәк диде. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә диде? Эзләгез ди шушы кадер кичен ди соңгы 10 көндә диде. Димәк, шушы соң 10 көндә иң хәерле төн бар, ул да булса Кадер киче. Һәм әйтте, эзләгез сез аны ток саннарда, диде. Пәйгамбер саллаллаху әйтте, нәрсә? Шушы соңгы 10 көннең ток санында эзләргә кирәк. 21-е, 23-е, 25-е, 27-се һәм 29-ы. Менә шушы көннәрне безгә уяу булып, гыйбадәттә үткәрергә кирәк. Чөнки менә Пәйгамбер саллаллаху безгә бит инде Әхзаб сүрәсендә әйтелде, Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Лакад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасанатун лиман кана ярҗуллаһа вал яумил ахир ва закараллаһу касира" ди. Сезнең өчен ди, бигрәк тә ди, Аллаһны һәм соңгы көнгә өмет баглаган һәм Аллаһны күп итеп искә алган кешеләр өчен ди, Аллаһның Рәсүлендә ди иң күркәм үрнәк бар иде. Һәм Пәйгамбер саллаллаху үрнәк итеп карасак, ничек ул шуңгы соңгы ун көнне үткәргән? Менә Айша анабыз Муслим җыентында килә торган хәдисендә әйтә, Кәнә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям яштахиду фи ашр авахир ма ла яштахиду фи гайрихи ди. Пәйгамбер саллаллаху башка көннәрдән, башка төннәргә караганда ди, шушы соңгы 10 төнне ди, бик каты хирыслык кыла иде гыйбадәттә ди. Пәйгамбер саллаллаху шушы соңгы 10 көнне менә беренче 20 көнгә караганда да, башка айларга караганда да, шушы бигрәк тә соңгы 10 көнне төннәрен бигрәк тә гыйбадәттә үткәрә торган булган. Тәхәҗүд намазы, Коръән уку, зикер кылу, дога кылу. Бигрәк тә җәмәгать безгә тырышырга кирәк шушы так саннарда. 21-ләре, 23-е, 25-е, 27-се, 29-ы. Һәм Пәйгамбер саллаллаху әле шуңа да иктикафка керә торган булган. Ягъни мәчеткә. Соңгы 10 көнне ул мәчеттә үткәрә торган булган. Ни өчен? Чөнки бит инде өйдә булсаң, балалар бар, гаилә бар, шулай бит отвлекать итә. Һәм инде менә үзегез сизәсездерме, бик кеше белән аралашмаганда уразаң чынлап торып ураза тотыла, шулай бит? Ураза тотыла. Ач тору димим, ураза тотыла. Кеше белән чырашсаң инде, все, беттең инде, шулай бит. Обязательно я гайбәткә керәсең, я берәр кешене тикшерәсең, я берәрсен итәсең, и уразаң инде җайлап-җайлап кына ачып тотуга кайтып кала. Менә Пәйгамбер саллаллаху дә ни өчен соңгы 10 көн иктикафка кергән? Кеше белән бик муамәлә кылмыйча, хәтта гаиләсе белән дә шушы Коръән укуда, намазда, догада булыр өчен. Һәм әле менә Икенче бер хәдистә килә, Бухари һәм Муслимда, кәнә Нәби саллаллаху алейхи вәссәлам, шулай Айша анабыздан килә, Иза дахала ашру шадда мизараху ди. Әгәр дә соңгы ун керде икән, мизар, ягъни изарын бәйләп куя иде. Ягъни хатыннарын калдыра иде, хатыннары янына бармый иде. Ни өчен? Чөнки төнен ди гыйбадәттә үткәрә иде. Ягъни соңгы ун көндә ди, шуның хәтле гыйбадәт белән мәшгуль була иде. Хатыннарын даже калдыра иде. Һәм нәрсә ди? Ва ахья ләйләһу ди. Төннәрен уяу була иде. Төннәрен гыйбадәттә үткәрә, ягъни төнен йокламаган. Намазда, зикердә, Коръәндә. Бу безнең өчен әзрәк кенә в области фантастики, как говорится, шулай бит, теге без бик теге иманда үсмәгәч, иманда тәрбияләнмәгәч, безнең өчен бу бик дико күренә. Ничек инде ди, йокламыйча көне буе Коръән тотып, тәсбих тотып утырырсың инде дип. Шулай бит. Әмма җәмәгать барыбер тәрбияләнергә кирәк. Тәрбияләнергә кирәк шушы иман белән, шушы зикер белән. Чөнки ул санаулы көннәр генә, соңгы 10 көн. Ел буе бит Аллаһның нигъмәтен кулланабыз. Багышлыйк тормышыбызны менә шушы 10 көнен генә шушы гыйбадәткә. Сынап карыйк үзебезне. Ни дәрәҗәдә без Аллаһны яратабыз? Ни дәрәҗәдә без рәхмәтле без Раббыбызга? Сынап карыйк. Яра 10 көн үк булмасын, хотя бы 90-нарда әйдә торгызып карыйк. Ярар, иттикафка керә алмыйбыз инде монда беребез дә. Но өйләребездә бит. төннәрен үткәрә алабыз бит. Коръәндә, догада, зикердә, намазда. Арып киттең икән, намаз укып, утырып Коръән укы. Утырып та инде билең арды, күзең арды икән, все, ятып зикер әйт, субханалла, альхамдулилла. Но бик йокың килсә, йокла бар бер ярты сәгать. Әмма әгәр дә шушы төнне уйлап кына карагыз, шушы зикер тәсбихта 83 ел буе син гыйбадәттә, изгелектә үткәргән кебек буласың. Бәлки шушы Кадер төнендә үткәргән гыйбадәтен сине саклап калыр Аллаһның газабыннан. Бәлки шушы төндә кылган изгелегең сәбәп булыр сине җәннәтле илтүгә. Бәлки шушы изгелеген сине кыямәт көненең банкротлыгыннан саклап калыр. Һәм нәрсә ди? Ва айқаза әһләһу ди. Һәм өченчесе ди шушы үзен генә түгел ди, гаиләсен дә өндәгән ди, хатыннарын, балаларын гыйбадәттә үткәрергә. Хәтта Айша анабыз да сораган бит, Я Расулулла, алайса нинди догада үткәрик бу төнне дип. Ул гаиләсен дә өндәгән. Эгоист кына булмаган. Кайбер атта без үзебез өчен генә хәерлек яратабыз, шулай бит? Үзебез Коръән дә укыйбыз, намаз да укыйбыз. Но гаиләгә әйдә яра. Хатынга да әйтмибез, балаларга да әйтмибез. Әйтик, шушы төн әз булса да дога кыл, зикереңне әйт, Коръәнеңне укы. Әз булса да бер дүртме анда, сигезме рәкәгать булса да тәхәҗүд намазын укы. Гаиләләрне дә этәри. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва әһләһу, гаиләсен дә торгызган, гаиләсен дә өндәгән. Һәм Аиша анабыз менә тагын нинди аерым догасы бар Кадер кичендә кылына торган, аны күбебез ишеткән дә бар. Аиша анабыз сорагач, нинди дога кылыйм дигәч, Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә диде? Кадер кичендә шушы доганы күп итеп кыл диде. Аллаһумма иннәкә гафуун тухиббул афва фәгъфу анни. Аллаһумма, и Раббым, иннәкә гафуун, дөреслектә син гафу гафу итүче. Аллаһумма иннәкә гафуун тухиббул афва, һәм син шулай яратасың колларыңны гафу итәргә, ярлыкларга, гөнаһларыннан арындырырга, чистартырга. Фәгъфу анни. Мине гафу итсәң иде. Һәрберебезнең гөнаһлар, кимчелекләр бар. Шулай бик күп алар. Һәм безгә менә шушы мөмкинчелек, форсат, әгәр дә инде әйткәнемчә инде намаз укып та, Коръән укып та ардык икән, шушы дога белән без нишли алабыз? Аллаһы Тәгаләнең мәгъфирәтенә, ярлыклавына ирешә алабыз. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә Тырышлык, сабырлык, ныклы иман бирсен ие. Шушы соңгы ун көнне гыйбадәттә, изгелектә үткәрергә. Беребез дә белмибез, киләсе елга Рамазан аена керәбезме әле без? Шушы соңгы ун көнлекне каршы алабызмы? Шушы 1000 ай, 83 ел буе гыйбадәт кылына торган, 83 ел буе гыйбадәт кылган әҗирне яза торган без төнгә тагын ирешәбезме? Бер Аллаһ белә. Чөнки беләбез, арабыздан да китүчеләр булды, шулай бит. Танышларыбыз да китеп, япь-яшьләребез китте, китте арабыздан, шулай бит. Алар да план корып йөргән иде. Кайберләр инде Рамазан аена да кергән иде. Яшьләребез әле берничә генә ураза тота алды да, Аллаһ хузурына күчте, шулай бит. Бигрәк тә инде уяу булырга кирәк җәмәгать олы яшьтәгеләргә. Әйе, әйткәнемчә инде бүлеп бүлергә ярамый, яшь олы дип инде. Но бәребер алдаланмыйк. Инде 80-90 яшь кайберәүләр әле хаман нәрсәдер төзи, хаман нәрсәдер өметләнә, имә все. Вакыт уже намазлык, Коръән, зикер. Все, бер аяк белән бит инде без монда. Әзрәк уяу булыйк, җәмәгать. Төзедек, все, төзедек тә, ясадык та, яшьләр төзесен. Безнең инде вакыт нәрсәдә намазлыкта утырыр. Гафу сорап Аллаһ Тәгалә яшьлек чорында кылган гамәлләрне. Йөрик күбрәк мәчетләргә. Менә тагын бер нәрсә момент, соңгы 10 көндә киресенчә һәм мәчетләр тулырга тиеш. Безнең Рамазанның башында мәчет тула да шулай бит, сафлар күбәя. И Рамазанның яртысыннан соң все, гадәттә шул бер 5-6 кеше кала. Киресенчә булырга тиеш, җәмәгать. Соңгы ункөнлектә киресенчә мәчет тулырга тиеш. Киресенчә биш вакыт намазда сафлар тулырга тиеш. Безнең гел кире күтле инде. Вот. Әзрәк инде башны эшләтик. Соңгы ун көн җитте, все, тутырыйк сафларны биш вакыт намазда да. Өч көнлек дөнья белән алдаланмыйк. Яратмыйбыз бит без, кеше безне берәрсе алдалап китсә, аферистлар, шулай бит? Кайбер вакытта үзебез алдаланабыз. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ субхана ва тааля менә һидаят тәүфигын биреп, ныклы иман биреп, зирәк зиһен биреп, нәрсә өчен яшибез, кая барасыбызны уйлап, Аллаһка якынаерга, әлхәмдулилла, менә Аллаһ Тәгалә безне монда китерде икән, Аллаһ йортына, димәк, Аллаһ Тәгалә хәерлек тели. Менә санаулы кеше генә килгән нинди зур авылга, шулаймы? Димәк, Аллаһ Тәгалә аерым һәрберебезгә хәерлек тели. Аллаһ Тәгалә, димәк, җәннәт тели, шушында китерде икән. Аллаһ Тәгалә шушы аят хәдисләрне безгә ишеттерде икән, димәк, Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә иң зур иман хәзинәсен биргән. Аллаһ Тәгалә, димәк, безнең җәннәтле булуыбызны тели. Аллаһ Тәгалә, димәк, безнең иң зур уңышка ирешүебезне тели. Чөнки башкаларны китермәгән бит. Кемдер йоклап ята, кемдер телевизор карый, кемдер ашый шушы Рамазан аенда шулай бит, ураза тота алса да, кемдер инде һаман эшли. Әмма Аллаһ Тәгалә кара безне китерде монда. Кадерен белик, җәмәгать. Кемнедер бит китермәде, безне китерде бит. Аерым алып китерде. Күңелгә салды, кил әле ди. Сәҗдәгә башыңны куй әле ди. Аллаһтан гафу сора әле ди. Аллаһ Тәгалә моны иң яраткан, иң кадерле бәндәләренә генә бирә. Акчаны да, сәламәтлекне бөтен кешегә бирә ул. Ә менә бу иман байлыгын санаулы үзенең яраткан бәндәләренә генә бирә. Күңелләрне ача, пәрдәләрне ала, иман белән күңелләребезне нурландыра, үзенең сөекле бәндәләренә. Аллаһ субхана менә шуны аңлап, Аллаһка якынаеп, Хәләлне хәләл итеп, хәрамны хәрам итеп ерак торып, итагатьтә үткәреп, шушы соңгы ун көндә тагын да изгелекләребезне арттырырга язсын. Коръән укырга бик вакыт булмады, тотыйк кулыбызга Коръән. Таравихларга бик әленке-селенке йөрдек, йөрик ха, калдырмыйк бер көнне дә таравихны. Тырышык биш вакыт намазга йөрергә. Биш үк эш белән мәшгуль булсак, бишенә булмаса, өченә йөрик, дүртенә йөрик. Дога кылырга вакыт булмады, арттырыйк дога кылуыбызны. Коръән укылмады икән инде вообще да ачык булса да бершәр, икешәр бит, хәтта тәрҗемәсен булса да караштырыйк. Нәрсә әйтә икән Алла субхана ва тааля? Алла субхана ва тааля барчабызга ныклы иман һәм динебездә дөрес аңлау бирсен. Гөнаһларыбызны ярлыклап, шушы Рамазан айларыннан инде чистарынып, пакланып чыгарга насыйп итсен. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فإنه هو الغفور الرحيم.